Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Иң яхшы бүлек бірге үткәргән вакыт. Гаилә елы уңайыннан оештырылган проект дәвам итә. Оештыручылар сүзләренчә, менә шушындый тосмалар ул үзенең эмоциялар һәм гаиләнең нәкъ менә бүген үзенең бергә кушылуына символ билгесе булып тора. Очрашулар циклы. Заманча драматургия дөньясы театр һәм язучыларны берләштерде. Biz койдагыны өрбебез, менә хәзер генә Мәскәүдән кайтты. Менә шундый әйберләр бар дөньяда. Сыйфат, тамашачыга хөрмәт, тамашачыны тоемлау кирәк. Хыяллар шунга аша. Азнакайлылар космонавт белән очрашты. Какие ощущения у вас были после первого полета? Лес, мои ощущения были совершенно замечательные. Я почувствовала, что я реализовалась в своей профессии. Колабызда бергә бәхетле проектының дәвамы старт алды. Бу чара гаилә елы уңайыннан узган ел башланган иде. Якыннар белән файдалы вакыт уздыруны максат иткән очрашулар әлмәтлеләрнең күңеленә хуш килде. Шуны һәм илебездәге демографик вазгыятьне исәпкә алып оештыручылар аны быел да дәвам итәргә булды. Тулырак Рәдифә Нигъманова сөйли. Алай мактарга ярамый, аны бит аннары алып китәләр. Осы ул минуттан законлы ире булачак Ринатны мактарга ашыкмый. Күз тимәсенде. Шулай да тулысынча ышануы һәм ихлас яратуы йөзенә чыккан. Биредә туганнарына кадәр таныш булмаган элмәтлеләрнең зурлап каршы алуы икесен дә бераз каушатты. Шулай да әлеге көнгә 5 ел килгән Ринат белән алсу кичерешләре белән бик тиле уртаклаша. Сильно переживаю. Очень сильно. Желаю нам, чтобы мы всегда были вместе и не расставались никогда. Мин кушылам. Счастливы вместе бергә бәхетле проекты Нур яшьләр һәм балаларга психологик ярдәм үзәге тарафыннан 2024 елда гамәлгә куела. Шулай итеп, ел дәвамында 817 гаиләне иҗади остаханәләрдә берләштереп, бер-бире белән тагын да якынайта алар. Быел бу проектны яшь парларга теләктәшлек белдерүгә юнәлтергә булганнар. Шулай итеп, узган шимбәдән башлап атна саен никахлашу сараенда рәсми теркәлергә килүчеләрне котлап аларга бүләкләр тапшыра башлаячаклар. Я считаю, что в целом поддержка молодых пар – это очень актуально на сегодняшний день. Гаиләләргә теләктәшлек белдерү мөһим дип саныйм. Без үзебез дә кайчандыр яшьләр идек. Бер-берең белән файдалы вакыт уздыра белмәгәнбездер. Бәлки акча да җитеп бетмәгәндер. Шуңа күрә гаилә үсеше өчен нинди дә ярдәм зыян булмастыр дип уйлыйм. Времяпровождение. Да, может быть, нам не хватало на тот момент средств. Это тоже финансовая часть, это одно из, скажем так, непосредственных вложений, да, в развитие семьи. Хат идарәсе начальнигы вазифаларын вакытлыча башкаручы Айгөл Мәрзиянова сүзләренчә, узган елда биредә 989 пар никахлашкан. Иң яшь кияү белән килешкә 16-17 яшь булса, иң өлкәннәре 80-нән өстә ди ул. Аның фикеренчә, һәр кешенең үз пары, үз гаиләсе булырга тиеш. Biz уйлыйбыз, шушы проект белән без күбрәк яшьләргә җиткерербез дип уйлыйм. Мөнәсәбәтләрен законлы рәвештә теркәргә кирәклегенең мөһимлеген җиткерербез дип өметләнәм. 2025 елның январь аенда 141 баланың тууын теркәдек. Алар арасында 2 гаиләдә игезәкләр тудым. Алда да без балаларның тууын көтеп калабыз, без аларны теркәрбез һәм демографик ситуацияны бәлкем дә күтәрербез. Гаилә мөнәсәбәтләрен рәсми рәвештә терки торган бинаның икенче залында менә шушындый шартлы агачны махсус урнаштырганнар. Оештыручылар сүзләренчә, менә шушындый тосмалар ул үзенең эмоциялар һәм гаиләнең нәкъ менә бүген үзенең бергә кушылуына символ билгесе булып тора. Ел дәвамында шушы агачны якынча 1000-гә якын шушындый тосмалар белән бизәргә җыеналар. Рәдифә Нигъманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Гаилә темасы калабызның 2-нче лицей укучылары очрашуында да үзәктә булды. 30 еллык тарихы булган әлеге ир-егетләр уку йортының үз күркәм традицияләре бар. Шуларның берсе уку йортын тәмамлаганнарның даими очрашулары. Ул чараларның асылы анда катнашучылар һәм белем йортының бүгенге коллективына файдалы булудан гыйбарәт. Иң кадерле кыйммәтләрнең берсе ул да булса гаилә кыйммәтләре. Бу лицейда укучылар өчен дә мөһим ди уку йорты җитәкчелеге. Чөнки башлыча интернет мәктәбе системасында яшәгән егетләр өчен дә бер-береңә ышаныч һәм бер-береңә хөрмәт булу зарур. И так больше людей, больше детей собирается, они все счастливы, они все довольны уходят и, скажем так, учатся отдыхать. Бүген беренче номерлы лицей-интернатта 247 ир-егет белем ала. 30 ел дәвамында бу уку йортын тәмамлап, илебезнең төрле почмакларына таралып хезмәт итүче яшәүчеләр саны 1000-нән артып киткән. Әти-әниләреннән, яшьтәшләреннән карый алдарак аерылып яшәп укыган егетләр мөстәкыйльлеккә дә замандашларына карый алдарак өйрәнә дигән сүз. Лицей минем өчен иң беренчедән тәрбия, минем өчен лицей чын дуслар, бу очрашу минем өчен үземнең дусларны күрергә килдем. Бу очрашуларда егетләр бергә килеп, алар үз сорауларын ачып, сорап, бер-берсенә файда китерә алалар. Алар монда эшләр буенча сораулар сорыйлар, бәлки финансы турында, гаилә сорауларында бер-берсенә ярдәм итә алалар. Шуның өчен без бу очрашуларны ешрак үткәргә телибез һәм дә яңа кешеләрне чакырабыз. Чыгарылыш укучылары биредә һаман да үз дуслыкларын еллар аша һәм юллар аша саклый булыр. Алай гына да түгел, алар нигез салган махсус фонд уку йорты дәвамчыларына киләчәк елларда да ярдәм итәргә сәләтле формасын таба белгән. Моннан тыш алар уку йортының бүгенгесе белән даими кызыксына һәм һәр төрле ярдәм күрсәтергә тырыша. Нәкъ гаиләдәге кебек ди лицей директоры Райнур Хамидуллин. Bütün нәрсә гаиләдән башлана. Менә тәрбияви мәсьәләләр, гыйлем мәсьәләләр барысы гаиләдән килә. Һәм хәзерге көндә без статистиканы беләбез. Ул яхшы юнәлештә түгел. Гаиләләр таркала, бер-берсен белән уртак тел таба алмыйлар. Шуның өчен без дә бүгенге очрашуның темасын гаилә темасын алдык. Өлкәннәрне чакырдык. Аларның да оныклары бар. Яшь гаиләләрне чакырдык һәм балалы гаиләләрне дә чакырдык. Аларның тәҗрибәләрен алып, шундый матур әңгәмә ясарга телибез. Монда очрашулар кимендә елына 2 тапкыр уза ди уку йорты җитәкчесе. Бу юлы гаиләдә дуслыкны, татулыкны ныгытудан тыш башка кызыклы һәм файдалы темаларга да фикер алыштылар. Мисал өчен, гаиләдә финанс, тотрыклыгы һәм үсеше, әйләнә тирәдәгеләр белән уртак тел табу. Очрашуга килгәннәр өчен төрле уеннар һәм иҗади остаханәләрдән булдырылган иде. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Театрда заманча драматургия хакында сөйләштеләр. Татнефть хәйрия фонды, Әлмәт театры һәм язучылар берлеге белән берлектә каләм тибрәтүчеләрне пьеса язу мәктәбендә җыйды. Бу хакта тулырак Рәдифә Нугманова материалында. Это событие. Сейчас это событие не только для Альметьевска, для Татарстана. Театрның кызыл залы идеяны тормышка ашыру максатыннан юкка гына сойланмаган. Нәкъ менә биредә еш кына яңа әсәрләр укыла, репетицияләр бара, мәгълүмати очрашулар уза. Бу юлы 3 көнле мәктәп аеруча мөһим вакыйга ди. Оештыручылар милли театрларда милли пьесалары һәм милли драматургиягә кытлык. Шуңа да яңа идеяләр, яңа әсәрләр булдыруга бүген җиң сызганып керешмәсәк, иртәгә мәдәниятебезнең бу өлкәсе ятим калуы бар. Бу хакта оештыручыларның да, рәсми ачылышка җыелган кунакларның да фикере тәңгәл. Безнең татар драматурглары менә элек фестивальләргә үтмиләр иде. Шулык бик Чантаев әйтә иде, татар әйберсе белән фестивальгә үтеп булмый бүгенге көндә дип. Хәзер алар үзләре дә Сөмбел Гафарованың килмешәге белән кайда гына булмадылар мәсәлән фестивальдә. Ә безнең менә өйләнмәгән иде спектакль Гаяз Исхакый татар классикасы белән без кайда гына йөрбибез. Менә хәзер генә Мәскәүдән кайтты. Менә шундый әйберләр бар дөньяда. Сыйфат, тамашачыга хөрмәт, тамашачыны тоемлау кирәк һәм менә шушы сыйфатлы әйберләр тудырга кирәк. Һәм менә бүгенге башланган семинарыбыз безнең нәкъ шуңа юнәлтелә, күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә, ни дә булса тудырырга. Очрашуның идеясе Башкортстанның заманча драматургия һәм режиссура үзәге сәнгать җитәкчесе Зиннур Сөләймановныкы. Монда очрашулар күрше республикада инде 10 ел бара ди Зиннур әфәнде. Шул арада аның башка иҗат кешеләренә җиткердәй тәҗрибәсе җыелган. Яңа спектакль куелышында эшләгән вакытын бушка уздырмый, төбәгебездәге башлаучы авторларны да җыярга булганнар. Всем спасибо, я надеюсь на продуктивную работу.
Драматургтарды ла иәлеп итәргә, аңлатырга аларга, төшенчәләрдә театр нименән тора икән, ничек конфликт барлыкка килә икән, ничек төп идеяга бәйләнеп һин пьесаңда дөрес конструкция яһап эшләргә. Чөнки ничек йөрәгемдә ята шулай языла. Интуиция менән роман язырга мөмкин. Драматург ул математик. Бу фикерне Татнефть хәйрия фонды һәм язучылар берлеге дә хуплап кабул иткән. Мин ышанам, бу аның авторлык методикасы шундый эффектив нәтиҗәләр бирер дип. Безнең әгәрдә бүген 12 кеше икән, шуның яртысы, 6-сы пьеса язса, шуның бер 3-се, 4-се куелса, ул инде бик зур нәтиҗә булачак. 3 көнлек интенсивта үзләрен драматургиядә сынап караган билгеле шәхесләр дә, каләм тотып пьеса язарга иҗади егәрлеге булган яшьләр дә катнашты. Араларында язучы, Әлмәт таңнары газетасы баш мөхәррире Рәфкать Шәһиев, Яңа татар пьесасы бәйгесе җиңүчесе Артур Ибраһимов, театр актерлары Риза Хәйретдинова һәм Татарстан Республикасының атказанган артисты Гөлнара Кашипова да бар иде. С животным или просто охота может повлиять на несформировавшуюся личность, на несформировавшуюся психику. Рәдифә Нагманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакойга Россия Федерациясы геройы очучы космонавт Анна Кикина килде. Ул район җитәкчелеге белән очрашты. Уку йортлары һәм балалар иҗат үзәге коллективлары, яшьләр үзәге белгечләре белән аралашты. Бу вакыйга шәһәр аэродромы территориясендә эшләп килүче радио сөючеләр түгәрәгенә йөрүчеләр һәм аларның җитәкчеләре Ренат Вәлиев һәм мөмкин булды. 90 космонавтны 2023 елда радио элемтә вакытында балалар үзләре чакырган булган икән. Анна Кикина вәгъдәсендә торды. Эшлекле визитның барлык нечкәлекләрен Эльмира Шәрифуллина белә. Шәһәр балалар иҗаты үзәгендә узган очрашу сорау-җавап форматында узды. Какие ощущения у вас были после первого полета? Ильяс, мои ощущения были совершенно замечательные. Я почувствовала, что я реализовалась в своей профессии. Анна Юрьевнаның мавыктыргыч, кызыклы фактлар белән расланган чыгышын залда утырган һәркем йотылып тыңлады. Алга таба Азнакай кунагына Туган якны өйрәнү музеенда экскурсия оештырылды. Биредә Кикина радио элемтә түгәрәгенә йөрүче балалар белән аралашты. Наконец меня пригласила эта земля, я приехала и с удовольствием встречаюсь. Мине бу җир чакырды, мин килдем. Гомумән, монда яшәүчеләр белән рәхәтләнеп очрашам. Миңа бу җирлектә булу, өйрәнү, шәхсән танышу бик кызыклы. Һәм мин һәр 10 минут саен диярлек ниндидер яңалыкка гаҗәпләнәм. Үзем өчен нәрсәдер ачам һәм бу шатландыра. Мин монда яхшы кәефтә. Без кешеләр белән очрашабыз, тормыш тәҗрибәбез һәм яхшы кәеф белән уртаклашабыз. Здесь пребываю в хорошем настроении, и мы встречаемся с людьми, обмениваемся нашим жизненным опытом и хорошим настроением. Бу көннең иң истәлекле вакыйгасы әлбәттә космос белән радио элемтә урнаштыру булгандыр. Я радиоцентр 4 Павел, слышно? Слышно, Аня, это ты? Радиоцентр 4 Павел, сегодня это я, братцы, привет, рада вас слышать, действительно, ты узнал меня, вот это да, я рада вас слышать, парни, сегодня со Знакаевской земли, мы с вами, и ребята уже полной силы готовности, что с вами пообщаться, рада слышать, привет! Аня, привет, рада тебя слышать. Аралашу мизгелләрендә алган тәэсирләр дә һәркемнең күңелендә озак сакланыр. Көчле иманлы, ныклы рухлы илебез геройлары белән мондый очрашулар балаларда ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләүдә зур этәргеч бирә. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1 февральдә бөтен дөньяда хиҗаб мөселман киемнәре көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан Әлмәт шәһәре мөселман хатын-кызлары берлеге гүзәл затлар өчен гәүрәтне капылап торган кием кию белән бәйле мәдәни һәм дини традицияләрне барлый торган очрашу уздырды. Элегелектән милли кием иң беренче чиратта теге яки бу кешенең кайсы милләт вәкиле булуын күрсәтеп тора торган шушындый бер билге булган. Әлбәттә инде алардагы төрле бизәкләр теге яки бу кешенең ирад яки хатын-кызның социаль статусын, аның кияүдәме, юкмы, әни кешеме, әле бәби көтүче хатынны икәнлеген күрсәтүче булып саналган. Шуңа күрә милли киемне торгызу бүгенге көн өчендә зур әһәмияткә uyushtiruvchilar. G'ilmning da zakati bo'lgan shekilli janobi xotin qizning mag'rurligining da
Колфак чәчне каплый торган яулык, озын чабулы күлмәк, өстеннән җилән, бишмәт, татар хатын-кызларының образы сәхнәдә күренә торган милли киемнәрдән күпкә аерыла ди белгечләр. Чыгышлар өчен кабул ителгән җиңел тукымаларны тормышта табигый һәм тыгыз тукымалар алыштыра. Көнчыгыш хатын-кызлар кия торган хиджабтан да татар милли киеме якты төсләре һәм кабатланмас чигешләре белән аерылып тора. Динне саклаучы эчәйбер бар дип Шиһабетдин Мәрҗани дә әйткән, ул милли кием, милли тел, милли гореф-гадәт. Менә шул без инде аны үзебез генә саклау түгел, biz аларны балаларыбызга, аныкларыбызга тапшырырга тиеш. Менә бүген әйттем, монда нәрсә ишетәсез, тарихны, үзебезнең татар тарихын, милли тарихыбызны кайтып аныкларыбызга, балаларыбызга сөйләгез, саклыйк. Бүгенге көндә хәле саклап килгәннәр, әби-бабаларыбыз 1000 ел буена татар телендә, динебездә саклап килгәннәр, без дә саклыйк, ул безгә әманәт, biz аны дәвам итәргә тиеш. Очрашуга җыелган хатын-кызлар каршында Әлмәт Мөхтәсибә Исмәгыйль хәзрәте шуңа түлен чыгыш ясады. Ул ябык киемнең ни дәрәҗәдә иманны ныгытуына, гаиләне чисталыкта тотуда тәэсирен сүрәләргә нигезләнеп аңлатты. Программа башында шулай ук тарихи киемнәр турында да сүз барды. Очрашуга Рәсәддин Фәхреддин мемориаль музее, шулай ук Илхавай авылы төбәкне өйрәнү музее коллективлары да алып килгән экспонатлар аша әбиләр һәм әниләрнең ничек киенеп йөргәнен күреп белергә була иде. Ул ялпай халкыныкы гына түгел, без күрше Сәрән, Килемәнтәй авылларыныкында саклыйбыз, күрше тирә рус авылларыныкында һәм Чирмешән районы авылларыннан да бездә менә шушындый татар киемнәре, урыс киемнәре, чуаш киемнәре саклана, башкорт киемнәре, үзбәк киемнәре. Без менә бөтен киемнәр белән очрашабыз, киемнәр безгә музейга кунакка киләләр. Аларга алдан хәбәр бирсәләр, аларның үзләре içində менә шушы милләт içində biz выставкалар ясап, күргәзмәләр ясап, аларга шуларны күрсәтәбез. Катнашучылар өчен яулык бәйләү һәм матур киенү буенча остаханәләр уздан биредә хәләл ярминкә эшләде. Килгән һәркем чәй белән сыйланды. Иң уникаль милли образда килгән ханым һәм туташларга истәлек бүләкләре дә тапшырдылар. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакытта Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Милли киемнәре, яулыклар, бизәнү, алкалар, баштагы таҗлар. Бүгінгі яңалыклар шулар иде, киләсе тапшыруларда очрашканчага кадәр.